Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Орловка бистәсендә беренче өйне күчерделәр. Мәскәү проспектын дәвам итү буенча эшләр башланды. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Сараймы, әллә төзекләндерелгән территориямы, Зәп бистәсендә яшәүчеләр 2 лагерьга бүленде. Бу хакта Гүзәл Габдуллина. Күңел җылыңны бүләк ит. Нур яшьләр үзәгендә балалар йортына тапшырыр өчен киемнәр һәм азык-төлек кабул итә башладылар. Орловка бистәсендә беренче йортны сүттеләр. Мәскәү проспектын дәвам итү буенча эш башланды. Әлеге зур проектны тормышка ашыру өчен 32 участок шәһәр файдасына алыначак. Алар өстеннән юл салачаклар. 15 участок Орловкада яшәүчеләрнеке. 16сы юбилей бакчачылык ширкәтенә туры килә. Бер җир участогының шикләре дә, хуҗасы да билгеле түгел. Мәскәү проспекты Хади Такташ урамына кадәр дәвам итәргә тиеш. Чаллы елгасы өстеннән күпер төзүдә планлаштырыла. Ләйсән Ханова дәвам итә. Мин басып торган менә бу урында Мәскәү проспектының дәвамы булачак. Юлны озайту өчен Орловкадагы кайбер йортларны да күчерәчәкләр. Күргәнегезчә, эш башланган да инде. Менә бу йортта 3-4 ел чигәннәр яшәгән. Ул аларныкы түгел иде дип сөйләде безгә Орловка җирле үзидарәсе вәкиле Рамис Сафиуллин. Милектә шуп күп, хәзер урынны тәртипкә китерәчәкбез ди ул. Монда чигәннәр яши иде. 14 кеше. Алар хәердә сорап торадылар ширкәт кырында. Алар монда незаконно яшәп утырдылар инде. Бу участокта йорттан тыш сарай һәм гараж да булган. Моннан тыш беренче корылманы чигәннәр үзләре төзегән. Башкарма комитетының хокук идарәсе башлыгы Ленар Әхмәтҗанов әйтүенчә, участок башкарма комитетныкы. Данный земельный участок и объекты недвижимости были изъяты у собственников, последним были предоставлены компенсации. Поэтому на данный момент данный земельный участок является собственностью муниципалитета, ее приводится в порядок в виде демонтажа построек деревянных. Инде йортлары һәм җирләре күчерүгә эләгәсе башка хуҗалар өчен быел үзгәрешләр көтелми. Июнь аенда башкарма комитетта махсус карар чыгарга тиеш. Бар тик шуннан соң гына җир участокларын һәм күчемсез милек объектларын бәяли башлаячаклар. Быел башка йортларны күчерү эшләре планлаштырылмый. Ләйсән Ханова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Зәп бистәсенә территория өчен көрәш бара. Квартал 6-11 һәм 16-05 йортлары арасында кечкенә сарайлар урнашкан. Аларның кайберләрендә базлар бар, кайберләрендә эш кораллары һәм башка кирәк ярак саклана. Бу сарайларга 50 елдан артык. Алар поселокта яшәүчеләргә нинди куркыныч тудыра? Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Тәрәзәләр такталар белән кадакланган, тимер рәшәткәләр белән томаланган әлеге сарайларны тәртиптә тотучы юк. Аларның хуҗалары нигездә олы яшьтәгеләр, әмма бу биналар безгә кирәк ди шәһәрдәшләр. Тузланган, яшелчәләр безне саклыйбыз в основном. Менә шушы думның сарайчыклары ул. Элек-электән калган сарайчыклар. Җирле үзидарә рәисе белдерүенчә, элек бу сарайларны утынлык итеп төзегәннәр, әмма хәзер йортлар утын белән ягылмый, шуңа да шәһәрдәшләр икенче максатларда куллана. Изначально эти сарайчики были построены для дров. Да, потому что дома-то построились, но они были неблагоустроены. Там нужно было отапливать титаны. Ну, как первые 60-е годы, такая была жизнь. Посмотрите, сколько места занимается вот это все. Это все бы очистить, все бы сделать. Как красиво было бы. Җирле үзидарә рәисенең әлеге территория буенча планнары шактый, биредә спорт мәйданы яки балалар мәйданчыгы оештырырга мөмкин ди ул. Күршедә яшәүчеләр дә бу биналар матурлыкны боза ди. Өстәвенә сарайларда янгыннар да булган. Монда исерекләр бик җыелалар. Иртә таңнан килеп тотыналар аларында, сугыша башлыйлар, сүгенә башлыйлар. Монда подъездларга балалар, конечно, менә аны күрәләр. Хәзер сарай хуҗалары милекләрен рәсмиләштерер өчен документлар җыя, чөнки бу сарайларга аларның бернинди документы да юк. Күрше йортта торучылар исә сарайларны сүтүләрен сорап төрле органнарга хатлар язуын дәвам итә. Гүзәл Габдуллина, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Әгәр сезнең берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга унытмагыз.
Тукай яр буенда муниципаль пляж ачулары мөмкин. Бүгенге әлеге территория халық күпләп ял ятырган урын булып исәпләнә. Җитәкчеләрнең эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә кече көймәләр инспекциясе башлыгы Әбүзәр Ногманов шундый тәкъдим белән чыкты. Аның сүзләренә караганда 21 майдан шәһәр пляжларын тикшерү башланачак. Бүгенге Чаллыда 6 кыен урыны бар, тик муниципаль пляж нибары бер генә. Ул Фикърәт Табиев исемдәге яр буенда урнашкан. Тукай яр буенда пляж булдыру өчен шартлары бар дип исәпли белгечләр, анда коткару посты бар, су төбе водолазлар тарафыннан тикшерелә. Күңел радио салу баручылары Татарстан Яңа Гасыр каналындагы бош ваткыч тапшыруында катнашты. Тапшыру барышында катнашучылар 21 сорауга җавап бирергә тиеш иде. Уен 3 этаптан һәм 3 катнашучыдан торды. Җиңүчене уен барышында туплап барган баллар ярдәмендә ачыкладылар. Тулырак Лилия Гатина сюжетында. Моңа кадәр Райнур Аглямов бош ваткыч тапшыруын телевизордан гына караган булган. Зәңгәр экран аша сорауларга җавап биреп барган, үз көчен сынаган. Шуңа да тапшыруда дулкынланмадым ди. Кошамыйсың, мин коша булмады. Бүтін уенга барган кебек кенә бардым, анда машина җиңергә нәрсәгә барга дип түгел. Күңел радиосы тыңлаучыларына зур рәхмәт. Алар кул чабып тордылар, алкышлап тордылар, кайфны күтәреп тордылар. Бош ваткыч викторинасында чалалар сынатмады, сораулар авыр булмады ди хезмәттәшләребез. Радио җитәкчесе Рузилә Гатина сүзләренә караганда, телевизион тапшыруларда аларның коллективы беренче тапкыр гына катнашмый. Менә шулар шушы яшьләрне халыкка таныту максатыннан, аларның бит инде тавышларын гына эшләр радио аша, былай инде үзләрен таныту максатыннан алып бардым мин. Менә бик тә шатман шушы яшьләрне шушы бош ваткыч аша халыкка күрсәтә алуыбызга менә бик шатбыз. Бош ваткыч тапшыруның лайыклы 3 катнашучысы арасында Рузилә Гатина иң яхшысы булды. Алина Хисматуллина һәм Райнур Аглямов 1-8-гә 8 исәбе белән 2нче урынга лайык булдылар. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чаллыда халыкара балаларны яклау көненә багышланган күңел җылысын бүләге акциясе башланды. Акция кысаларында Нур яшьләр үзәгендә 12 яшькәчә балалар өчен яңа кием һәм азык-төлек җыю бара. Җыелган әйберләр 1 июньдә яр Чаллы балалар йортына тапшырылачак. Кием салым биркалы, ягъни яңа булырга тиеш. Куллану срогы чыкмаган, аллергия булдырмый торган ризыклар да алып килергә мөмкин. Пакетларны Нур яшьләр үзәгенең вахтасында Яңа шәһәр 1-02 адресы буенча калдырырга була. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 21 май көнне сәхәр 1 сәгать 9 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 19 сәгать 45 минутта башлана. Белгечләр ураза тоткан вакытта сәламәтлеккә зыян килмәсен өчен туклануга зур игътибар бирергә киңәш итә. Кирәкле минераллар һәм витаминнарны тиешенчә алу өчен җиләк-җимешне күпләп ашарга тәкъдим ителә. Әйтик, сәхәрдә алма ашасаң, эчәсең килү кими. Сәхәргә эремчек, сөт өсте халал иттән әзерләнгән шулпа бик әйбәт. Карабыдай, тары, дөге боткалары да туклыклы. Кичкә шулай ук ит шулпасы, тавык, балык ризыклары пешерергә мөмкин. Ураза вакытында ризыкны кояш байганнан соң таң атканчы аз-азлап ашасаң яхшы, күбрәк су эчәргә кирәк. Тоткан розаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә җирәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Приглашаем на всероссийскую выставку-ярмарку «Зоомир. Домашние животные-2019» с 24 по 26 мая в ВЦ «Экспокама». Лечение простатита и аденомы. Прием ведет врач высшей категории, кандидат медицинских наук. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10. В КНТ «Пласт» требуются каландровщик, аппаратчик, слесарь-ремонтник технологического оборудования, электрогазосварщик, электромонтер. Телефон 8 917 267 68 52.